Eyde Jırlığı Яңа ғасыр каналында халқыбызның яраткан тапшыруы Жырлыйк әле. Әйдәгез дуслар бергәле. Жырлыйк әле. Исәннәрбез, сауларбыз, muhterem дуслар, һәммәгезгә дә шифалы вә рәхәт, дәвалы, күңел яллар белән без башлыйбыз. Әлбәттә инде без бүген рәхәтләнеп җырлыйбыз, күңеләшәбез. Бүген бит бездә бәйрәм, бүген бездә җырлыйк әле. Әссәламу алейкум, хөрмәтле җырлык сөюче, яраткан тамашачыларыбыз. Бездән сезгә ялкынлы кайнар сәлам. Hürmetli dostlar, Яңа ел көннәрендә Яңа ғасыр каналы үзенең тамашачыларына Алмаш дигән сериал әзерләде. Бүген Җырлыйк әледә кунакта инде экраннар аша сезгә таныш булган әлеге фильмның геройлары. Менә алар, muhterem дуслар, әйтегез әле көчле алкышлар белән сәламлик үзебезнең бүгенге төп уенчыларыбызны. Беренче уенчыбыз Ләйсән Гатауллина, бу алкышлар Ләйсәнгә. Икенче уенчыбыз Айгөл Шакурова. Üçüncü oyunçumuz Albina Gashigulina. Менә шундый елмаеп тора торган, балкып тора торган кызлар бүген бездә кунакта. Ничек кәефләрегез? Яхшы, Аллага шөкер, бар бәйбәт. Хуш киләсез сезне күрүебезгә. Без шиксез шатбыз, безнең тамашачыларыбыз да шулайдыр, сез дә шулайдыр дигән өметтә. Шиксез. Хәзер, muhterem дуслар, әйтегез әле. Үзебезчә матур итеп, рәхәтләнеп, Җырлыйк әле. Җырлыйбыз әлбәттә, ләкин иң баштан уенның төп шартлары белән танышу кирәк. Телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 2 биремгә төгәл җавап биргән уенчы 10 балл ала. Димәк, уенның һәр өлешендә 20 балл алып булачак. Гомумән 60 балл аласыз. Аның өстенә әле бәхет мизгеле бар. Шулай бит? Шулай. Беренче өлеш безнең Тыңла әле дип атала. Тапшыруыбызның авторы Нәҗип абый сезгә халык көйләрен уйнаячак. Сез инде аны аңлап алып, төгәл итеп исемен әйтеп бирергә тиеш буласыз. Инде менә җавапның әзерлеге, muhterem уенчылар, өстәлдәге музыка уен кораллары ярдәмендә белдерелә. Әйдәгез әле кулга алып, җавапның әзерлеген белгән сыман итеп, шын күңелдән ышанып уйнарга кирәк. Әйдәгез әле, уйнап карыйк әле. Менә шушылай. Айгөл хисләнеп китте, уйный башлады, ниндидер көйләр чыгара башлады. Менә шушылай итеп җавапның әзер икәнлеген белдерәбез дә, аның арасын диккать белән, игътибар белән үзебезнең әйтәчәк җавапка яхшылап җавапны яхшылап уйлап, төгәл җавап икәненә инангач кына безгә яңгыратабыз, чөнки төгәл җавап бирмәгән чиракта җавап йөреше көндәшегезгә күчә. Бүген сез көндәшләр. Бүген көндәшләр, шуңа күрә, менә шундый күз карашлары белән, хәйләкәр күзләр белән. Шундый итеп уен дәртен югалтмыйча, шушылай кызыклы итеп бер-берегездән ярашып, бәләкәй балалар сыман дип уйныйк әле бүген, ярыймы? Без әзер, уенчыларыбыз әзер, музыкантларыбыз әзер. Димәк, уеныбызның беренче өлешен башлыйбыз. Тыңла әле, Тыңла әле, бу көй нинди җыр була. Ашыкмыйча, игътибар белән тыңлап, Нәҗип абыйга сүзне бирәбез, яме кызлар. Тыңлагыз. Беренче көй яңгырый. Альбина. Яз җитүгә иң беренче Умырзая. Умырзая. Дөрес җавап өчен Альбинага алкышлар белән без лайыклы башлау 10 балын тапшырабыз. 10 балл, субханалла. Менә бит. Хәзер инде без әлеге җырны бергәләп башкарабыз. Җир өсте
Kızlar. Kızlarımızın әлі шәшек ата тұрған шақлары. Умырзая сыман сулмыйбыз кызлар. Ойруша айтам инде Ойгүл белән Ләйсәнгә. Әле уен алда үзегезнең лаеклы балаларыгызны алачаксыз. Шуңа күрә теге рольгә кирип инде актрисалар булгачтын сулдылар, азрак кына моңланып алдылар. Шулай да күренеп тора, рәхәтләнеп җырларга, ял итәргә килгәннәр. Барлык мәгънәсенә төшенеп җырлыйлар. Рәхмәт кызлар. Рәхмәт сезгә. Бу алкышлар сезгә үзем алкышлыйм. Ой, рәхмәт Азат. İkinci kıyını kızlar tanıyız, yeme? Necip abi rahim etiniz. Hoppa. Albina. Olga gitti cemaat. Albina. Izdira. Qanatı. Tapqırra. Qaz qanatı əlbəttə. Burada qalır jürə. Qaz qanatı. Bizlərə tiyиш идек менә. Şulaymı? Сүнгән йолдызларда катнашкан кешеләр бар. Bildigiz барып Безнең тик. театрда да ул спектакль бар, анда мин дә катнашам. Лайыклы bildim diyəsin kilər şulay. Bir notadan anlab aldım diyesi kire Albina'nın. Dürüst. Kızlar gittik öməgə. Rəhmət Albina. 10 bal seniki həm nəticədə 20 bal. Kızlarının rəhatlanıb, ləzzətlənib jırlağanları sizilib tura. Parlaq mizgil. Яңа Ғасыр каналы һәр уенчыга үзенең җырлау осталыгы аша бөтен дөньяга танылу, күренү мөмкинлеге бирә. Без аны Парлак мизгел дип атадык. Һәм инде әлбәттә Ләйсән әлеге мизгел сиңа килеп җитте. Безнең инде төп тема ул да булса Алмаш сериалы, мөхтәрәм җәмәгать. Ничек килеп ләктегез әлеге сериалга, гомумән нинди рольләр башкардыгыз? Мин Ләйсән, мин үзем Чаллы шәһәре кызы. Галәскәр Камал театрында 2нче ел хезмәт итәм әлегә. Менә бер көнне репетициядан соң Радик Абубариев, безнең театр артисты, чакырып алды да безне Ойгүл белән һәм безгә кастингка барырга тәкъдим итте. Без репетициядан соң шатыр-шатыр киендек тә киттек. Кастингка килеп кирдек. Сырыйлар инде, әйдә, менә Ләйсән сиңа текст, әйдә, уйнап күрсәт, болай эшле, син шундый персонаж. Мин инде бер шатыр театрдан репетициядан булгач, әйдә, әйтәм, хәзер бөтен нәрсәгә уйнап күрсәтәм, дип инде, уйныйм, тегеләй әйтәм, булай әйтәм. Режиссер карый да. Ләйсән, Талышландымы? Син театрда түгел ди. Монда башкача уйнарга кирәк ди. Көндәлекче. Ярар. Тынычландым. Чөнки бу минем өчен беренче тәҗрибә. Кинода, гомумән, сериалда төшү, экран аша персонажыңны күрсәтү минем өчен беренче тапкыр. Ролең турында сөйләп китәле, нинди роль башкарасың, исемең ничек анда? Минем персонажымның исеме Энҗе. Ул авылда 20 яшьләр тирәсендә авылда почтальон кызы булып эшли.
Классика. Почта тарата. Ул бик заманча кыз шундай. Ул аның хыялы бар. Җырчы булырга. Шуңа күрә менә персонажым булмаса да мин килдем менә. Мында бүген җырлыгында. Мин шуны әйтәрмен дигәнем. Аның хыялын тормышка ашырырга инҗинек. Сериалда җыр башкарасыңмы син берәр? Сериалда да җыр башкарам, ул акустик гитарада. Минем бер дус кызым язган җыр, музыкасын да, сүзләрен дә язган. Мин аны режиссерга тәкъдим иттем дә, без шул җырны яздырдык. Инде нәрсә әйтәсе килә, менә хәзер теге күңелеңдә булган хыялыңны, җырчы булу хыялын чынгашу мөмкинлеге. Сиңа тиздән берничә минуттан Насип булачак. Хәзергә игътибарыңны экранга юнәлтеп, күңелеңә хуш булган бер уен коралын сайлап яңгырат. Кайсысы? Скрипка. Скрипка дейді ул. Динә безгә өстенлек бирде. Безнең Ләйсән 30 балл дуслар. 30 балл. Балларыңны чыгып караулар юкка гына булмаган бит Ләйсән. Ләйсән, беләсеңме, бу иң зур балл. Коясың. Килә хәзер. Килә хәзер. Эпсен төпсен 30 балл килсен. Шын татар кызы тотып карамый ишанмый, Ләйсән. Күрдеңме? Yakın şul sin kırların üstünden isken jillerge hatlı susim tezlenem şişmelerine bitmidik susalgına Былай сагышлы иттең, бу кадәр мине соңы син. Аерылып бер көндә узмай, яңадан сиңа сусыйм. Ник былай гомрем буяна, bitmegen susal iken, susaudan yanıgan küngülüme susalıp dursan iken. Nik былай gümrüm bu yana, bitmegen susal iken, susaudan yanıgan küngülüme susalıp dursan iken. Ülgende başım yanında, susalıp dursan Subhanallah diyəs kilə, hürmətli tamaşaçılar. Özü matur, özü aktrisa, özü şunday matur itib jırlый, rolün сиңа туры килген дип әйтәсем килә минем Ләйсән. Рәхмәт. Ләйсән Гатауллина. Рәхмәт. Рәхмәт Ләйсән.
Biz muhterem dostlar, alik alkışlar bilen oyunumuzun ikinci ülüşüne köşebiz. Hem bu ülüşte indi bizning tip oyuncularımız indi tыңlarga түгел, yaxşılap oylarga tiyiş bulalar. Ni üçün? Çünkü ekranға ayırım bir jırdan süz tizme çıkaşak. Siz әлігі süz tizmenin qaysı jırdan ikenin anlap alıp tügel etip ismin aytip birirge tiyiş bulasız. Gadi gündelik tilde etsek, indi jırlarının sözlerin yaxşı bulu. Gerek bu ülüşü bizde koysığız ilimlirek, koysığız bilimlirek, koysığız top kırarak tiz orada cevabının əzirligin isigizge düşürüp yongıratırga əzir ikensiz. Bunu tizden bileşakmız. Eyde güzele oyunumuzun ikinci ülüşün başlayız. Uyla əli, bu sözler koysı jırdan. İxtibar bilen uylaybız, qarıybız, hem tiz arada cevap veremiz. Saf mehabbet. İndi matır süz tizme. Algata başlayalım. Algata sizlerin aşağıya. Birinci saf mehabbet diyu bilen Aygül özünün cevabı əzirligin bildirdi. Unutulmay da mehabbet. Unutulmay indi birinci. Saluva. Ayy. Unutulmay birinci saf. Birinci mehabbet. Birinci mehabbet. Subhanallah, subhanallah. Tügel cevabı üçün biz elbette Aygül'ge 10 bal veremiz. Jırlap da körsetdi, cevabını da aytdı. Tam bir onunu isteriyim eli, yaramayğına. Yılmayışa bizning qizlarimiz o'zlarining birinchi muhabbatlarini esga olganlar bo'lay. Aygül ayır uşayında elle birinci muhabbet eski alınga elle indi cevap bergenge indi elle indi tağayın oqtanış ağidil sılığı bulğanğa. Muhterem dostlar bizning Aygül biz oqtanış kızı elegi jırını bilmesen sen ağın oqib buladır iyi. Yaşo. Oqtanışlar da demek senin için can atalar bugün. Hiç şeksiz oqtanışlar can atıp bu bizning kız dip sana kış berip turalar. Biz indi kolga
калган уенчылар өчен дә җанатабыз. Алда безнең икенче өлешнең соңгы сорауы көтә. Иркәм дип. Ай, бигрәк романтик җырлар әле бу өлештә. Иркәм дип, ярым дип. Сен әйтәм Азат. Онытылып сөюе. Әлдә әле җырлык әле бар. Кашан иштерим. Иркәм дип, ярым дип, онытылып сөюе. Алга таба шигали. Ага. Алга таба ачсак кызлар. Ага, менә Айгөлгә барып җитте. Әллә тын җитми башлады дип куркып киттем, Ләйсә. Не, дытыр-тыты. Тутта. Ашыкма, әле берсе дә әзер түгел анда. Ашыкма, әле. Туй күлмәге. Айгөлгә дә килделәр димәкчием. Дөрес мөхтәрәм җәмәгать. Туй күлмәге дигән төгәл җавабы белән үзенең лаеклы 10 балын 30 балга өстибез дә 40 бал безнең Ләйсәннең. Ох, алкышлар. Инде мөхтәрәм җәмәгать, безнең икенче өлеш тәмамланды, димәк парлак мизгел. Вакытта икенче уенчыбызга Айгөл Шәкүровага килеп җитте. Айгөл, син дә таныштырып кит инде, ничек килеп эләктең әле бер ролигә, һәм дә. Минем исемем Айгөл. Мин инде Камал театрында менә 6-нчы сезонымны эшлим. Кинода төшкәнем юк, сериалда төшкәнем бар. Теге елны, алдагы елны Нурания Пажамалиның «Кайда син» сериалында төштем. Бу елны инде Алмаз Акперовның «Алмаш» сериалында төштем. Минем өчен һәр кайсы үзенчәлекле зур тәҗрибә бирде. Минем героинямның исеме Ландыш.
Ул укытучы, шундай ипле, оялчан, авыл кызы, башлангыч классларны укыта ул. Сериал дәвамында менә аның мәхәббәте турында да сөйләнелә. Шунда бер линиясы шул минем мәхәббәт хакында. Яра сер булып калсын әле әйбет. Алайса бөтен әйберне сөйләп бетерәбез дә, аннарсын тамашачыга карарлык әйбер дә калмаячак. Матурым, син дә шул кино караган zaman булдыңмы? Гашык дигән сүзне ишеткәч бигрәк тә. Мөхтәрәм җәмәгать, инде әйгел, әйдәле, игътибарыңны экранга юнәлт. Безнең күңелеңә хуш килгән уен коралын сайлап яңгырат. Шулай ук беләсең, анда балалар яшеренгән. Әйдәле. Балалар алмашынып тора. Балалар алмашынып тора, Фортепиано. Рояль, фортепиано сайладык. Рояль. Әйдәгез әле. Әйгел. 10 бал, нәтиҗәдә 20 бал. Арасында 0 да бар, шуңа күрә һич 0 ләкмәгә шәйбәт инде алга китеш бар әле. Алда 3нче өлеш көтә. Шуңа күрә күңелең төшмәсен. Сине parlaq мизгел, бәхет мизгеле көтә. Рәхимет әйдә. Шәкүрова, хөрмәтле тамашачылар. Көчле алкышлар. Зур рәхмәт сиңа, Айгөл. Киләчәктә дә шулай үзеңдә булган талантларны ашырга насыйп булсын. Дип инде без мөхтәрәм җәмәгать 3нче өлешкә күчәбез һәм бу өлештә безнең төп уенчылар видео сорауга җавап эзләргә тиеш булалар. Әлеге видео сюжетларга төшергә риза булган һәр кешегә без үзебезнең шиксез зур рәхмәтләребезне әлеге алкышлар аша җиткерәбез. Бу алкышлар сезгә.
Bu yazmalarda alар bir nindi әзірліксіз таныш bulmağan jırını, jırlarga tırışaşaklar. Siz indi anı anlap alıp tügel itip ismin aytip verirge tiyiş bulasız. Eyde güzel muhterem dostlar, oyunlardan çoğaltmışa, zihinlerini çoğaltmışa, 3. ilişini başlayız. Bilen qarıyız 3. ülüşnün 1. video yazması. Mene bizden bilen Albina. Elde sin var öyle dünyada. Elde sin var öyle dünyada. Ey rahmet bula kadirlegenler köpten yok. Gördün mü Maturam? Gördüm indi gördüm 10 bal sinek Albina. 10 bal sineke. Nu yigit mimikalarını ebed yaşıra. Evet. İringine silkine. Şulay da anlap aldı bit Albina. Şulay da anlap aldı. Hissene, eldesin paralel dünyada deyip. 3. ülüşümüzün 1. sıravı yangırap gitti. Hürmetli tamaşaçılar, hem indi sungusu. Tapşırı bizin sungu sıravı. Kızlar, şu an küre aydegiz. Qaysı kızga elegir iken? Rita. Albina, hak mı bu? Bu benim kursdaşım. Mən evet. İyi tanıp aldım. Yok, bunda onu tanırga kirek mi, şırını bilirga kirek? Jidim jilek. Jıydım jilekdiriz. Ebev. Bunda yütellegen tavuşkuna iştilgen iyiyim ya kızlar. Sizge de şulay mı? Şu men tыңларга da ülgürmedim. Ешіл тамашашылар да аңлабай қалды. Сен шулдалық білдің деп айтасым келі. Жидім жилек дұрыс құрметті тамашашылар. 10 бал сенекі Альбина. Лайықлы. 10 bal siniki deyip üsterim min Albina Qaşık Yoluna'nın bizim neticede... Leysen bilen tegizleştiler. 40 bal. Aha, mine bit subhanallah, mine bit. İdufat devlet çünkü. Yarar. Halıq sizleri jiydim Көңілашып jilek. қайтам зато. Ormanların lay ortasında, or diyenler istemeli.
рәхмәт кызлар, ой рәхмәт. Менә Жырлыгалыга килеп тагын бер тиз әйткеч өйрәнеп кайтып киттегез. Кызлар, рәхәтме бездә? Рәхәт. Безгә сезнең белән рәхәт. Безгә дә сезнең белән рәхәт. Килгәнегез өчен рәхмәт. Нәрсә әйтәсез килә? Беләсезме ни өчен рәхәт? Чөнки Ойгөл бездә дә тире инструменталь ансамбль, бездә дә җанлы барлык тапшыру. Һәм әлбәттә, рәхмәт сүзе аларга үзебезнең иҗат төркеменә. Тимур Хайретдинов, Марсель Шамсетдинов, Дина Закирова, Нәҗип абый Бәдретдинов. Хоп! Рәхмәт сезгә. Барлык мизгел Альбина, мен үзең турында таныштырып китү мөмкинлеге сиңа әлеге безнең сериал турында әлбәттә ничек килеп эләгүең, ролең, кызыклы мәгълүматлар көтәбез синнән. Мин Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында 3нче сезонымны эшлим. Шушы сериалга мин очраклы рәвештә генә килеп эләктем. Безнең театр өлкән буын артистлары катнашып, күпмедер сериалда төшеп, анда инде кызлар кирәк диделәр һәм инде миңа элемтәгә чыктылар. Үз ролема килгәндә мин Кастингка баргансыңдыр, шулаймы? Юк. Юкмы? Юк, мин кастингка барып тормадым. Миңа сүзләремне инде WhatsApp аша, телефон аша җибәрделәр дә, мин ятлап килеп, сериалда төштем. Ролема килгәндә мин бизнес-вумен дип әйтсәк, дөресрәк булыр. Бизнес-леди. Мин барлык серләрне ачып бетермим, үзләре тамашачылар карарлар һәм бәяләрләр дип өметләнәм. Субханаллах, һичшигебез юк. Кастингка килмичә генә үтерлек булгачтын димәк өчен, чынлап тиешле дәрәҗәдә башкаргансыңдыр. Синең талантыңны тиешле югары дәрәҗәдә бәяләп чакырганнардыр. Һичшигебез юк. Үзем Казан кызым Альбина. Әйе, Казан. Танышуыбызга шатбыз. Хәзер без Альбинаның бәхетен сынайбыз, хөрмәтле тамашачылар. Игътибарыңны экранга юнәлт. Сайлап әйт инде безгә. Кайсысы өчен? Әлеге бәхет мизгеленнән синең җиңәчәгең төп нәтиҗәләргә йогынты ясаячак, билгеле булачак җиңәчәгең. Башкача. Мин инде барлык уен коралларын да яратам, ләкин күңелемә баян. Гормон. Гормон. Итальян гармон. Итальян гармон. Әлбәттә, безнең татар халкы. Тыныш кына, диккәт белән уйнаган Альбинабыз 20 балын алды да һәм 60 итеп түгәрәкләп куйды. Субханалла, субханалла. Менә кызлар. Альбинаны котлыйбыз һәм Рәхмәт. Сәхнә сине көтә, Альбина. Рәхим ит, Жырлыгалы сәхнәсе синеке бүген. Таптан калган түнге авыл, йоклый авыл сүнгән утын. Кайттым сиңа еллар узгач, хәтер уйный керми якын. Су буенда
Рәхмәт сиңа, Альбина. Әлеге җыр белән тапшыруыбызны тагын да ямьләндереп җибәрдең. Шундый синдән ниндидер башка төрле нур шәшелә, ихласлыгың сизелә. Рәхмәт, Альбина. Рәхмәт. Күпләрне үзенең фамилиясе белән, үзе белән гашык иткән кызыбыз Альбина Гашеуллина. Бу алкышлар сиңа. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Һәм инде уеныбызга төп нәтиҗәләр ясар вакытта килеп җитте, хөрмәтле тамашачылар. Беренче уенчыбыз Ләйсән Гатауллина 40 бал ясы. 40 бал дуслар, 40 бал. Икенче уенчыбыз Айгөл Шакурованың 20 бал. Өченче уенчыбыз һәм инде тапшыруыбызның җиңүчесе Альбина Гашеуллина. 60 бал ясы. Татар җырын югары зауык белән башкарып, милли моңларыбызга мәхәббәт тәрбияләгән өчен дигән истәлекле мактау дипломы белән бүләкләнә безнең җиңүчебез. Тәбриклибез сине, Альбина. Рәхмәт сиңа. Барсы өчен дә бик зур рәхмәт. Киләчәктә рольләрегез тагын да яктырак булсын, тагын да матур-матур иҗатыгыз белән безнең милләттәшләребезне сөендереп яшәргә насыйп булсын, ешрак күрешергә насыйп булсын. Җырлап яшик дуслар, җырлап яшик. Рәхмәт. Рәхмәт. Мөхтәрәм дуслар, бүгенге җыр бәйрәме тапшыруыбызны тәмамлар вакытта килеп җитте. Бүген бездә кунакта Яңа гасыр каналының иҗат җимеше булган Алмаш сериалында катнашкан актерлар булдылар. Без аларның һәрберсенә дә җыр сөюче тамашачылар исеменнән исәнлек, саулык, уңышлар телибез. Үзләренең җимешләре белән һәрвакыт сөендереп торсыннар иде безне. Яңа гасыр каналы яңа кызыклы фильмнары белән шатландырып торсын. Сезгә хөрмәтле тамашачылар, үзебезнең иҗат төркеме Алимә һәм Азат Кәримовлар исеменнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы теләп саубуллашабыз.